Бірдәм Россия партиясы Татарстанда цифрлаштыру йылына лайыклы рәвештә кірді. Партияның Татарстандағы бөлігі илдә біріншілерден болып онлайн конференциялар уздыра. Электрон документлар әйләнешін мобиль кушымталарны куллана башлады. Әлеге һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә сүзне коллегам Алия Галиуллинга бирәм. Эксперт советлары бу чакырылышта парламент эшенең нәтиҗәле яңалыкларының берсе булды. Мондый советлар парламентның һәр комитетында эшли башлады. Аларны тиешле юнәлештә озак һәм нәтиҗәле эшләгән тәҗрибәле белгечләр җитәкли. Узган атнада Фәрит Мөхәммәтшин эксперт советлары рәисләре белән очрашты. Эксперт советлары Дәүләт Советының барлык комитетларында да булдырылган. Алар составында төбәк һәм муниципаль хакимият вәкилләре, җәмәгатьчеләр, хокук белгечләре һәм галимнәр. Бу закон проектын беренче укылышка тәкъдим итү мөмкинлеген бирә. Валентина Липужина икенче чакырылышта Дәүләт төзелеше һәм җирле үзидарә комитеты каршындагы эксперт советын җитәкли. Накопили определенный опыт работы, хотя эта работа достаточно непростая, потому что, во-первых, это общественная работа, во-вторых, все члены экспертного совета, люди занятые, люди, которые имеют очень хороший опыт работы. Валентина Липужина бу утырышта да профильле тема буенча экспертларның позициясын белдерде. Якын арада ачык хакимият турындагы законны кабул итү мөһим. Дәүләт думасында җирле үзидарәне оештыруның гомуми принциплары турындагы закон проекты хакында актив фикер алыштылар. Валентина Липужина фикеренчә, республикада җирле үзидарә системасы бик нәтиҗәле, оешкан һәм халык арасында абруйлы. Федераль закон проекты беренче укылышта кабул ителде. Экспертлар советының киләсе утырышларында барлык тәкъдимнәрне, шул исәптән урыннардан кергән тәкъдимнәрне тикшерү планлаштырыла. Кешеләргә иң якын хакимият буларак җирле үзидарә нәтиҗәләре эшләргә тиеш дип саный Дәүләт Советы рәисе. Җәмгыятьтә әлеге документ проектына карата сораулар күп. Без шулай ук үз тәкъдимнәребезне әзерлибез. Фәрит Мөхәммәтшин билгеләп үткәнчә, закон чыгару процессы экспертлар белән бәйләнештән башка мөмкин түгел. 5нче чакырылыш Дәүләт Советы эшчәнлегендә беренче тапкыр оештырылган эксперт советлары закон чыгару инициативалары буенча фикер алышу нәтиҗәле мәйданчык булды. Я не раз выражал недовольство тем, что не всегда, нерегулярно проводятся заседания экспертных советов. Это должно быть обязательное явление перед началом работы предстоящего заседания комитета профильного, который вы представляете, с последующим участием на заседании Государственного совета. Закон проектларын анализлауда киләчәктә эш күп әле. Быелның мартында Казанда Идел буе закон чыгаручылар ассоциациясе утырышын үткәрү планлаштырыла. Каты коммуналь калдыклар белән эш итү өлкәсендәге реформада төп темаларның берсе. Фәрит Мөхәммәтшин экспертлар советы әгъзаларын әлеге мәсьәлә буенча фикер алышуга кушылырга чакырды. Гомумән алганда парламент җитәкчесе комитетлар эшенә күбрәк практикларны җәлеп итәргә, шулай ук комитетның көн тәртибе буенча гына түгел, ә кискен темалар буенча түгәрәк өстәл форматында утырышлар үткәрүне активлаштырырга өндәде. Бірдәм Россия партиясы Татарстанда цифрлаштыру йылына лайыклы рәвештә кірді. Партияның Татарстандағы бөлігі илдә беренчеләрдән булып онлайн конференциялар уздыра. Электрон документлар әйләнешен мобиль кушымталарны куллана башлады. Бу хакта партияның төбәк бүлеге лидеры Фәрит Мөхәммәтшин Бірдәм Россия хисап сайлау конференциясында белдерде. Парламент рәисе фикеренчә, шулай да цифрлы коммуникациялар әлегә кешеләр белән турыдан-туры аралашуны тулысынча алыштыра алмый. Иң мөһим бурычларның берсе Думаның сайлау кампаниясе барышында сайлаучылардан кергән наказларны үтәү. Конференциядә Генераль совет секретаре Андрей Турчак, партияның Югары советы бюросы әгъзасы Рөстәм Миңнеханов катнашты. Татарстан президенты ассызыклаганча, Бірдәм Россияның төп максаты халык программасының барлык йөкләмәләрен үтәү. Республика өчен алар өстенлекле бурычлар. В этих целях в республике эффективно реализуются многие социальные проекты и программы, направленные на строительство комфортного жилья и капитальный ремонт жилого фонда, открытие новых школ и детских садов, объектов культуры и спорта, оснащение больниц новым оборудованием и модернизация первичного звена, строительство дорог и ремонт, благоустройство парков, скверов и дворов. Предела для совершенствования нет. Да, высокую оценку получили, но у нас впереди непростые новые задачи. И мы готовы к тому, чтобы их решать вместе с властями нашей республики.
Башта Фәрит Мөхәммәтшин һәм Андрей Турчак бердәм Россиянең цифрлы компетенцияларын үстерү үзәге эше белән таныштылар. Проектның төп максаты бердәм Россиянең төбәк һәм җирле башкарма комитетлары хезмәткәрләренә цифрлаштыру нигезендә үзләренең һөнәри күнекмәләрен үстерергә ярдәм итү. Шулай ук Фәрит Мөхәммәтшин һәм Андрей Турчак Башкаланың 131 номерлы лицейында булдылар. Татарстанның иң яхшы уку йортларының берсе мәктәпләренә капиталь ремонт федераль программасына кертелгән. Парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде.